Бүгін премьера, мені барығызында құтлайым, барыбызында құтлайым. Хәм кішілерінің, тамашашыларының біздің пьесаларымызды оңлауын тілейм, қабул етуін тілейм. Хәм барыбызға да оңышылар тілеп қалам. Барма жерінің тарту күші. Яңа тәжірибе, «Ишіклер» ол менің бірінші пьесам. Ол аутизм темасы білен бейлі. Менің шыннан да шынды танышым бар, аның боласы аутизм білен ауырый. Хәм мен аның білен көрештім, сөйләштім. Хәм ол сөйләген мені шыннан да бетті тірендірді. Хәм шуңа тоянып, мен бұл пьесын язырға болдым. Бұл менің үшін бірінші тәжірибе болғаш, мен шыннан да бек дұлқынланам. Әмі шылай да барысы да әйбәт болыр деп үмітленіп қалам. Қарағыз, кім мен? Қазір? Кім мен? Мен сіз тауам. Қаршылықтар.
Килгәнебезгә үкенмибез, чөнки шушындай форматтагы мероприятиялар күбрәк булсын, чөнки бу яшьләрдә күбрәк җыя һәм театрга җәлеп итә миңа калса. Шулай бит? Әйе, әлбәттә, күзәл үсешләр белән килешәм һәм әлеге проектта киләчәктә үсешләр, яңадан зур-зур уңышлар һәм әлбәттә инде Камал театрына күп-күп тамашачылар теләп калабыз. Камал театры безне гел яңалыклар белән сөендереп тора, шатландырып тора һәм менә бүген дә минем өчен бик зур яңалык, чөнки беренчедән яңа авторлар. Яңа авторлар булуы ул үзенә зур шатлык минемчә театрга, яңа режиссерларга эш, яңа спектакльләр туды. Шуңа күрә минемчә ул бик зур сөендерә торган хәл Камал театры гел алда. 2 ел элек Камал театры драматургия лабораториясы оештырмаса, әлбәттә, томан беркайчан да бәлки тумас иде дә. Чөнки мин ничектер укытучы буларак Юлия Тупикина кызыклы драматургны тыңларга гына килгән җирдән менә ниндидер күзәнәкләремне иҗатка бераз кызыксыну булган күзәнәкләремне уятты. Әлбәттә, аны мин туманны укырга да җибәрергә кыймас идем. Ул шундый ниндидер бик катлаулы иҗади процесс булды һәм мин ахырга кадәр җибәрмим дип үз-үзем белән көрәшеп яшәдем. Һәм син әгәр дә хәзер җибәрмәсәң, Нияз Игламов, бер кашан да язмаячаксың дигән сүзләр генә күзне йомып җибәрергә мәҗбүр итте. Әлбәттә, менә бу кыюлык, оялчанлыкны җиңәргә өйрәттеләр бу лабораторияда. Сез камиллеккә, ниндидер перфекционизмны, камиллекне уйлауны, оятны, кешеләр нәрсә әйтер икәнне бер нәрсә турында да уйламагыз. Сез 5 пьеса язып карагыз, аннан инде булдыра алмасагыз, сезне көтүл икән аңласагыз, менә анда туктарга мәҗбүр. Шуңа күрә әле минем тагын 4 мөмкинлегем бар. Бәлки, кайчан да булса, тагын да язырга фырсат һәм вакыт табылыр. Булай инде, әлбәттә, менә бу спектакльнең Камал театры сәхнәсендә, ул нинди генә сәхнә булмасын, зур залмы ул кеше сәхнәме, минем өчен ул Камал театры. Минем өчен ул Фәрит Бикшәнтәев һәм менә аның минем беренче кыюсыз гына тәҗрибәмә алынуы тормышымда бәлки иң зур вакыйгаларның берседер. Дуслар үзең беләсең, бармак өстәүсез, юллар үтә, көннәр китә, уйлар көрәшелә, һәм бу иптәш туктаусыз. Әлбәттә, сен ачып, атмамактай ачып, яңа атмамактай ачып,